Hayırlı kеш, Müslüm Televideniyası özünün topşularını devam ете. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Тимма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан коронавирус таралуын булдырмау максатында дәүләт хакимияте органнары вәкилләренең чит илгә командировкаларга кичектерү турында карар кабул ителде. Халыкара һәм Россия спорт федерациялары белән бәйләнешкә кереп, индивидуаль тәртиптә күп кешенең катнашуы күздә тотылган зур чараларны башка вакытка күчерү планын әзерләү турында карар кабул ителде. Язда каникуллар якынлашуга бәйле балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү максатында чит илгә барудан тыелып торырга киңәш ителә. Һәм әлбәттә инде саклык чараларын күрергә кирәк. Бу уңайдан кулларны ешрак сабын белән юарга, бүлмәләрне җилләтергә һәм саклану чараларыннан маскалар киеп йөрергә киңәш ителә. Девам итәбез. Сугыш һәм тыл ветераннарына 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел юбилей медальләрен тапшыру бара. Медальне Әмәкәй авыл җирлегенең 13 ветераны алды. Юбилей медальләрен тапшыру тантанасы Әмәкәй авылы мәдәният йортында узды. Бүгенге көндә Әмәкәй авыл җирлегендә 13 ветеран яши. Бәйрәм чарасы укучылар әзерләгән концерт номерлары белән башланып китте. Сәхнәдә залда утыручы тыл ветераннары әбиләренең онык-чыклары иде. Ветераннарны бәйрәм белән муниципаль район башлыгы орынбасары Азат Ахматҗанов тәбрикләде. Сезнең инде күргән авыр, бик каты авыр тормышны инде безнең яшь буынга күргән насыйп булмасын иде. Чөнки инде сез 15, 16, 17 яшьлек кызлар, егетләр, шушы тыл хезмәтчәннәре дип әйтәбез инде. Һәм инде тыл калган апаларыбыз шушындый иратларның тарта торган авыр язмышын, авыр йөген тартып баргансыз. Безнең инде бөтен үзегезнең булган икмәгегезне, үзегезнең бөтен кия торган киемнәрегезне, бәйләмнәрегезне сугышка, кырларга җибәреп баргансыз. Һәм инде шушының белән инде үзебезнең җиңүне алып килгәнсез. Алар Сорман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары Дашын Гасанов белән бергәләп юбилей медальләрен тапшырдылар. Авыл җирлеге башлыгы Илнара Шакирҗанова, авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Фирдәүс Газетдинов та бәйрәм тәбрикләүләрен җиткерделәр. Безнең яшәү һәркемгә үрнәк, һәрберебезгә үрнәк. Әле алга таба да матур итеп тагында итәләр, тагында матуррак итеп, тагында шибәрдәк булып яшәргә язсын. Ничек матур итеп карточкаларга төште? Менә шулай әйттем. Һәм инде район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Һәр вакыт шундай Өлкәннәр өчен бу көнне чәй өстәле дә әзерләнгән иде. Алар үзләренә күрсәтелгән хөрмәттән бик канәгать булуларын белдерделәр. Җитәкчелеккә рәхмәт сүзләрен әйттеләр. 12 yaşımda sabah kalktım. Otlarım kucaktı. Oldu bu tukmu yapardık. Belen kovuklar yapardık. Bize bir hoş bulduk. Buradan aşağıdık. Bize bir geçerdiğine güne kovutturdu. Sabah türüge çıktık. Bir malay bilen sürettiriyorum. Bu otobüs çıkla. Men жылайым жылама нахуя пабитрганы. Шабан түргәндә ват җыгыла. Күтәрдә атлар нашар булды бәлки. Менә шулай итеп яшәдек менә. Киттек оннан та урманнарга, урман кисәргә. Башка күлгә Фирдәүс әйткәндә бәлки ярва белән семәнә ташыбыз идлекле. Бөек Ватан сугышы тамамланганда авылда ягында бик авыр җыллар булды ул вакытларда. Кышыттан ашадык, үләннәр дә җитмәде безгә. Әмәкәйгә барып үлән җыятына ат кузгалыккан хәтле бардык, ул марта башатына. Шулай итеп бик авыр җыллар кичердек. Рәхмәт район башлыкларыбызга. Монда булган бөтен авыл советы ниләренә, бөтен гүзгә дә бик зур рәхмәт әйтәмен. Моннан ары җыллар имин булсын, Ходаем, бездән соң да җыллар имин булып, балаларның дәүмәтен күреп, имин яшәргә сын үдегезгә бездән калган балаларга инде Алла бирсә. Сугыш һәм хезмәт ветераны Мөшәррәф апа Шәйхуллина һәм беренче тыл ветераны бәйрәм чарасына килә алмаган иде. Шуңа күрә дә кунаклар медальләрне аларның өйләренә барып бирделәр, хәлләрен белделәр. 75 ел тыныч һәм матур тормышта яшәүбез белән сезгә барлык сугыш һәм тыл ветераннарына бурычлыбыз. Яшегез олыгайса да, сәламәтлегегез какшаса да, әле алдагы елларда да безнең янәшәбездә булсагыз иде. Фәрдә Гайнтинова, Айрат Фазылов, Мөслим Телевидениесе. Районда халыкка уңайлыклар тудыру максатында күп эшләнә. Бүген оешма предприятиелар территориясендә дә, күп фатирлы йортлар ишек алдында да машина кую урыннары бар. Шуңа карамастан машиналарын газонга куючылар яки юл кырында калдыручылар юк түгел. Халык нигә машиналарын парковкага куюга каршы? Шоферларны штраф салып кына тәртипкә өйрәтеп буламы? Башкарма комитетының юридик бүлеге белгечләре һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә узган рейдтан безнең репортаж. Халыкка уңайлы булсын өчен күп фатирлы йортлар ишек алдына ясалган парковкалар үзләренең ни өчен хезмәт итүләрен дә белми шикелле. Алар кайчан карама буш. Аның каравы йорт ишек аллары җиңел машиналар белән тутырылган. Без инде даими ГАИ хезмәткәрләре белән, пожарный хезмәткәрләре белән
рейдларға шығып тұрабыз гел. Квартирный домларның қаршыларына дегенде біздің жолларға көп кіші машиналарын қоя. Алар машина қойғашын біздің пожарный техникасы өте алмай, скорый помощьлар өте алмай, и бірінде шіп бұларға машина. Шуңа біздің кішін үйретірге тырышабыз. Стоянкаға машиналарын қойырға. Біздің бүтін дворларда стоянка бар. Ләкин біздің қауыр епташларын ернелер аннан, бұл стоянкадан үйлеріне квартираларына қаржайы барға. И машиналарын тіресе қоя ташылар. Техникаларын бардыр үстіне өкмендіріп қойышыларды ашырай, кешектергісіз қызметлерге өтуші қойылын тұтқарлаған машина қожаларына 2-3 мың сум көлемінде штраф яны. Шылайық, біздің енді үләнге қойышылар да бар, ансы енді біздің гіл штрафлары көп, 2000-нен 3000 ярымға қадар, мұнақа қор үрі үлән аларда мінітпен сауашылар, шундан ұқсазын ташы башыларында асфальтқа. Шуңа аңды шырақлар бойынша да біз рейтлар өткерішек, біз енді бұның тұрында енді біз контактта да yazып кеттік, бүтін кішіға известный группада. Шуңа анда көп кіші біздің поддержать енді. Екі адаматларға ерініп, тіреліп тұрған кебеткеде машинасын қабызып шығып кеткен халық парковкадан Падизға қадар жаяу келуіне зор ішке соны оқырысы. Лекен законға бойсынырға тілемеген шоферларыны олға тоба күзету видеокамераларынан тауып та жазаға тарта башлайышақлар. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мүсім телевидениесі. Жейгі сезонға кіру білен түзіліш ремонт ішлері башланағалар, негізде республика программалары негізінде башқарыла. Көп фатирлы йортларға капитал ремонтта хөкүмәт программасы қысаларында олып барыла. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам ете. Быйыл мындай төзекләндерү эшләре Гагарин урамындагы 1-нче һәм Пушкин урамындагы 78-нче йортта уза. Төзекләндерү эшләре хакында торак милкчеләр оешмасы җитәкчесе Гөлшат Фәхрле Гаянова таныштырды. Аларның икесендә дә фасад эшләнәчәк безнең. Һәм нидә Пушкин 78-нең атмоскасы да каралган. Гагарин 1-нең атмоскасы яхшы хәлдә булу сәбәпле ансына атмоска кермәй. Кап ремонт эшләрен строй үзебезнең Мөслимнең строймус җәмгыяте башкарачак. Республикада быел безнең ишегалды программасы эшли башлады. Әлеге программа Мөслимдә дә ишегалларын яңартырга ярдәм итәчәк. Безнең районда шушы 3 еллык программа быел 1 ел эчендә эшләнәчәк. Безнең бүтән ишегалларына да ремонт керәчәк әйтүемчә, һәм анда күпчелек өлеш безнең басым ясала, тротуарлар ясау. Безнең ишегалларында халыкка йөрергә тротуарлар юк, һәм бүтән ишегалларында да тротуарлар булачак. Яңартылган, төзекләнгән Харабекот җирлегебезгә тагын бер матурлык ямысли. Шушы матурлыкны ватмыйча, җимермичә саклый белсәк иде. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Быйыл Тассыр төзелүгә 100 ел тулуны билгеләп үтәбез. Шул уңайдан Тассырның 100 еллыгы сертификаты булдырылды. Сертификат Татарстанда җитештерелүче продукциядә Тассырның 100 еллыгы логотипын файдалану мөмкинлеген бирә. Мөслимдә әлеге сертификатларны эшмәкәрләр Нияз Габдрахманов, Фаид Шаймурзин, Раил Батыршин һәм Алексей Пескунов алды. Алар үзләрендә җитештерелгән продукцияның кайберләре сатуга Тассырның 100 еллыгы тамгасы белән чыгарачак. Дәвам итәбез. Үрәзмәт авылында яшәүче Эльвира һәм Юлдаш Хайретдиновлар мини-ферма төзегән. Алар 5 савым сыеры, 2 тана, үгез, 5 бузау һәм ат асрый. Маллар тотучы эшчән гаилә белән Лилия Шәймиева танышып кайтты. Хайретдиновлар Үрәзмәт авылында иң тырыш гаиләләрнең берсе. 4 бала анасы димәсең дә Эльвираны. Шәһәр кызлары кебек испайлыгы, матурлыгы өстенә тырыш уңган булганда үзе. Малдан инде без курка торган кешеләр түгел, күребез малларны. Һәрберебездә дигәндәй. Куркмасаң яшәргә була. Әлегә баягы бер терәк дә булса дигәндәй, ярдәм булса була инде. Безнең инде балалар үсте, шулар ярдәм итә үзебез, Аллаһка шөкер инде. Узган ел әлеге гаилә 7 гектар күләмендә пай җирләрен рәсмиләштереп эшли башлаган. Ул җирне пешәнлек иткәннәр. Былтыр аннан 56 кип пешән чыккан. Бер бакча чөгендер шул кадәр кабакта утырталар. Эшләр өчен бөтен техникалары да бар. МТЗ-80 Беларус тракторы белән бакчаны сөрәләр. Пешән чапкыч, пешән әйләндергечләре дә ярдәмгә килә. Малларга кышка 56 тонна фураж әзерләгән булганнар. Авыл җирендә яшәгәч мал тотмыйча булмый инде. Авыл кешесе малсыз гел күз алдына да китереп булмый авылда яшәүне. Бүгенге тормышка карап кына малларны бетерәсе дә килми, яны бетереп тә алмый, киләчәктә нәрсә буласын белеп булмый. Хәзер балалар үстен, Аллаһка шөкер, алар ярдәм итә. Шулар ярдәме белән асрыйбыз инде малларны менә. 2016 елда 5 сыерга 100 мең сум күләмендә субсидия алып, абзар төзегән Хайретдиновлар хуҗалыкта ярдәмгә, малайлары да ярдәм итә. Эльвира җәй башыннан күпләп каз үрдәгән, тавык чебешләрен дә ала. Эшле кешенең табыны да сыйлы була бит. Хайретдиновларның табыныннан кош исе сөте, каймагы, катыгы өзелми. Балалар да бу гаиләдә хезмәтнең тәмен белеп, эшкә өйрәнеп чыныгып үсә. Авыл җирендә мондый гаиләләр тагын да күбрәк булсын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Озған атнада Мүслимде ярминке гүрләді. Ярминке байрам оңайынан ұйыштырылған еді. Күн салқынша болуға қарамастан сәудәгәрләр дә көпләп келген еді. Ярминкәдә 500-гә якын сәүдә нуктасы эшләде. Райондашларыбыз промышленность товарлары белән бергә төрле ит эшләнмәләре, җиләк-җимеш, бал, балык кебек продукцияны да яратып алды. Туганьяк агрофирмасы Шихапов, Калимуллин, Ибраһимова фермер хуҗалыклары, ит һәм сөт, Хамадешин, Хөснүнлин хуҗалыклары, каз продукциясе, Фаиза авыл хуҗалыгы кооперативы сөт ризыклары тәкъдим итте. Инде без үзебезгә кирәк әйберләрне шактыйны алып та өлгердек, әле яртысын да карап бетердек. Ярминке бик бай, бик матур, сатыла торган продуктлар һәрберсе дә сыйфатлы, сатучылар ягымлы, елмаеп торалар. Бәйрәм кәефе бар әлбәттә, бәйрәм карарга төштек, шушы ярминкегә диеп төштек. Шушы якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән барлык кызларны, әниләрне, әбиләрне чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәм. Сәгать иртәнге 8-дә бетте, инде 7-дә бетте. Үзебезнең сөт җитештерген сөт продукциясын да чыккан идек. Ул да менә бетеп килә керәне. Кеше яратып ала. Ияләште дип әйтергә була. Шул. Әкренләп дальше больше развиваться итәргә, бүтән продукцияны үзебез җитештереп, переработка ясап, үзебезнең җирлектә җитештерелә торган сөт продуктларын алып төштеләр. Һәм инде һәрбер КФХ, һәрбер үз мәшгульлек белән шөгыльләнүче кешеләр үзләрендә җитештерген продуктлар. Күбрәк инде сөт продуктлары алып төштек. Бүтән продуктларда менә бу сәгать 9-га уже сатып беттем. Күргә төштем. Инде Ходаем бер дөньялар тыныч булсын. Шушы ниләр һәр ел сайын булып торсыннар. Халыкка рәхәт кенә булсын Ходаем. Ярминке мәйданына килгән халыкка район үзешчәннәре дә үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Ярминкәне район җитәкчелеге дә карады, сәүдә нокталарында булды. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 15 мартта бөтен дөнья кулланучылар хокукларын яклау көне билгеләп үтелә. Без һәммәбез дә кулланучы, көн саен нәрсәдә булса сатып алабыз. Ләкин үз хокукларыбызны беләбезме соң? Кулланучылар хокукларын Лилия Шәймиева өйрәнде. Кибет киштәләрендә нинди генә товарлар юк, ялтыравыклы кәгазьләрдәгесе дә, матур итеп төрелгәннәре дә, гадилеге белән күренмичә бер почмакта ятканнары да. Кибетләр сәүдә үзәкләре халык ихтыяҗын канәгатьләндерерлек товар, азык-төлеккә аеруча зур өстенлек бирә. Бу көндә кирәкле икмәк булкы эшләнмәләре, сөт ризыклары, көнкүреш товарлары балалар өчен булган әйберләр. Кешеләр киләләр, мөрәҗәгать итәләр. Biz инде аларга магазинга үзенә барып, сатучыларга күрсәтеп, товарларны алыштырырга тәкъдим итәбез. Алай сатучылар бер вакытта да кире какканнары юк, аларның сорауларын товарны алыштырып бирәләр. Җирлегебездә кулланучылар хукукларын яклау оешмасына күпчелек өлкәннәр мөрәҗәгать итә. Узган ел 187 кеше кабул ителгән. Сатып алынган сыйфатсыз яисә үлчәме туры килмәгән товарны кире кайтару буенча 20 претензия рәсмиләштерелгән. Әйбер сатып алганда һәр вакытта кызыксынам җылын. Була аның еллар чыккан чакларда инде ләккәннәрдә була, анысына инде гаеп итеп булмый, шул гына. Һәр вакытта да карыйм җылына. Әмма просроченный товар агачаны кире илтеп биргән очраклар бар. Ну инде анда поздно була, инде уже используем була. Надо брать, надо покупать на прилавке, выставлять натуральную продукцию, натуральное молоко, сметану, кефир, творог. Вот что я хочу сказать. А это молоко ставят, молоко 3-4 месяца. Я все время смотрю на дату. Всегда все свежее. А просроченная продукция попадалась вам? Нет, не попадали просроченные. Ben kırgızanın sorağın kim karıydı? O soraklı otakka babışına paytam min tegeni kusasına paytam mı ne? Срогы чыккан товарны кире алып килгән очраклар булдымы? Булгалады инде, без бүтән әйберне сразу күреп бетерә алмыйбыз. Шуның өчен кире возврат ясатабыз да, яңа товарны берип җибәрәбез инде. Елизавета Олеговна хәбәр итүенчә, кулланучы белән сатучы арасында килеп туган аңлашылмаучанлыкларның һәрберсе теркәлеп бара. Бу елны гына да язмача 4 мөрәҗәгать килсә, 30 кеше киңәш сорап килгән булган. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Кул эш белгән бер кайчан да югалмый. Русшуган авылындагы мөрәҗәтче Ярослава Новикованы үзе яшәгән җирлектә генә түгел, республиканың башка шәһәрләрендә дә беләләр. Аның кул эшләрен төрле күргәзмәләргә дә еш алалар. Ярослава борынгы сынлы сәнгать техникасын кулланып матурлык тудыра. Шул хакта алдагы сюжетта. Аның кул эшләрен төрле күргәзмәләргә сорап алалар.
Райондашыбыз табигать дөньясы белән илһамланып яши. Аның гипстан, тузлы камырдан ясалган картиналары, штукатурка, балчыктан эшләнгән сыннары да шуны дәлилли. Пастель һәм акрил буяулар белән эшләнгән диварлардагы рәсемнәрдән сихри нур бөркелә кебек. Рәссамнар юкка гына пастель белән ясалган картиналарны, рәсем сәнгате һәм графиканың бөтен байлыгын үз эченә тупланган дип әйтмиләрдер. Рисую и леплю я с детства, лет с 5, наверное, если не раньше. Как один начала так и лепить и рисовать. Художественную школу закончила, потом курсы в Санкт-Петербурге, а именно барельефами занимаюсь уже около 12 лет, а конкретно на заказы уже профессионально. Ну вот лет 6, наверное, точно занимаюсь. Новиковларның һәр бүлмәсе төрле формада эшләнгән паннолар белән бизәлгән. Аларның күбесендә җәнлекләр, су хайваннары, кыр чәчәкләре сурәтләнгән. Бу матурлык Ярославаның табигать белән бер сулышта яшәвен тагын бер кат дәлилли. Идеи из интернета подчерпываю, по телевизору что-то интересное вижу, фотографии разных художников. Копирую или из головы, как фантазия придет, так накатит вдохновение, так начинаю лепить. Новиковлар җирлектәге иң уңган, иң эшчән гаиләләрнең берсе. Алар җир җимертеп эшли дә, матур итеп яши дә белә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 6-7 март көннәрендә Мөслимдә Йолдызлы Кашык Республика яшьләр эстрады сәнгате телевизион фестиваленең зона буенча сайлап алу туры узды. Мөслимдәге зона турында Мөслим, Октаныш, Минзәлә, Әгәрче һәм Менделеевский районнарыннан яшь талантлар катнашты. Әлеге фестиваль Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов хуплавы белән үткәрелә. Фестивальне район башлыгы Рамил Муллин ачты. Без сәнгать сөюче халык. Без мәдәниятебезне сөюче халык. Һәм инде асылда шушы балаларыбызны дөрес юнәлештә юл күрсәтсәк, ничек матурлыкны эзләп, матурлыкны табып, аны күреп яшәргә өйрәтсәк, әлбәттә, ватаныбызның да, халкыбызның да киләчәге бар. Шуңа күрә мин ихлас күңелдән рәхмәт итәсем килә шушы зур чараны 20 елдан артык инде алып барган җитәкчеләргә, хөкүмәтебезгә, дәүләт җитәкчеләренә, җирлекләргә һәм инде иң мөһиме шушы балаларыбызны тәрбияләгән укытучыларга һәм актив булган балаларга ихлас күңелдән сезгә бик зур рәхмәт. Бәйгедә катнашучыларның чыгышларын Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе профессоры Зилә Сөнгатуллина җитәкчелегендәге жюри бәяләде. Созвездие Йолдызлык фестиваленең генераль продюсеры Дмитрий Туманов та бәйрәм белән тәбрикләп балаларга матур чыгышлар теләде. Беренче мәртәбә Мөслим районында. Чынлап та тирә-юньнәгә карап да бик матур, бик төзек. Сезнең менә бу бинагызда матур. Балалар өчен шартлар тудырылган. Балалар, сезгә уңышлар. Тарихи фестиваль 20 еллык һәм 75 безнең җиңүебезгә багышланган фестиваль. Мен уйлыйм, аталар, бабалар калдырган хәзинәне сез киләчәк буыннарга бирәсе кешеләр. Безнең киләчәгебез шундый матур, сезнең балачагыгыз чын-чынлап бәхетле булсын, сезгә тагын да бәхет. Җиңүләр сезгә, яңа җиңүләр. Фестивальдә республика тарихы һәм сугыш тематикасы зур чагылыш тапты. Яшь җырчыларыбыз сугыш җырлары, ретро композицияләр аша ватанпәрвәрлек, туган илгә мәхәббәт, җиңү китергән геройларыбызга булган хөрмәт хисләрен белдерде. 2 көн дәвам иткән фестивальдә 1200 бала катнашты. Без күп җирдә катнашкан идек. Мәскәүгә дә барган идек, Питерга да, Сочига да. Һәм быел да әзерләнәбез. Питерга барам. Бүген җиңү теләге бармасаң, нинди ниятләр белән килдегез? Бар. Безнең бар цель Казанга үтәргә. Без шушы группабыз белән Йолдызлык бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашабыз. Без бүген гармон биюе биючәкбез, татар биюе. Һәм әлбәттә инде каушаусыз бер кашын да булмый. Без әлбәттә һәр вакытта каушыйбыз, ничек килеп чыгыр микән, ничек биербез микән дип куркабыз, борчылабыз. Әлбәттә инде безне икенче турга тагын үтәсе килә. Безнең монда дуслар, яңа танышлар табасы без килә. Без янда каушый. Монда кунаклар да күп булды. Шулай рәхәт. Сәхнәдә чыгыш ясаганда дулкынландыгызмы соң? Куркыныч булмадымы? Нет. В этом конкурсе мы участвуем первый раз. Нам очень это понравилось, что здесь так много гостей. Конкурска biz күз башыннан әзерләнә башладык. Чөнки алар өчен бу беренче шушындый олы конкурс созвездие. Минем өчен бу балалар өчен бик кирәк конкурс. Беренчедән балалар үсәләр, техник яктан да, анасын үзләрен сәхнәдә тотышы да баланың үзгәрә, артистизм арта балаларның.
Фестивальда районданың яклап 200-дән артык бала чыгыш ясады. Әйтергә кирәк, мөселманнар имтиханны бик яхшы билгесенә тапшырды. Чөнки мөселманның 4 бию төркеме 1-нче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булды. Җиңүчеләр Казанда узачак финал турына чакыру алды. Фәрдә Гантимова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Балаларыбыз һәр эштә актив. Бу атнада балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм мәктәп укучылары өчен имин күпчәк бәйгесе үтте. Бәйге юл хәрәкәте миллиге кагыйдәләрен өйрәтү һәм гамәлдә куллану максатыннан оештырылды. 11 март көнне Мөслим гимназиясе базасында юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары отрядлары арасында Кызыл Сары яшьле исеме астында район конкурсы узды. Балалар арасында юл транспорт травматизмын кисәтү һәм мәктәпләрдә яшь юл хәрәкәте инспекторлары отрядларының эшчәнлеген активлаштыру максатында үткәрелүче бәйгедә 16 команда катнашты. Бу агитбригада чыгышлары белән балалар төрле җирләрдә чыгыш ясый алалар, балалар бакчаларына барып, үзләренең кичкенә дусларына мондый аңлату эшләре алып бара алалар. Юл йөрү кагыйдәләрен пропагандалау өчен бик кирәк бу. Укучылар игътибарлы мөстәкыйль булуларында, бәйгегә иҗады якын килеп әзерләнүләрендә күрсәтте. Яшь инспекторларның бердәм булуында әйтергә кирәк. Балалар театральләштерелгән тамашалар, җыр һәм уеннар ашада яңа яктан ачылды. Конкурсантлар сугыш тематикасында яктыртты. Мөслим гимназиясендә яшел, сары, кызыл конкурсы бара. Юл кагыйдәләре турында бу конкурс, анда катнашкан укучыларга мин уңышлар телим. Biz muhaddidan benim ismim Yunus. Biz birinchi o'rin olishga tilaymiz. Kursda birinchi topqir qatnashib, yo'l qoidalarini butun kishi bilirga tiyish. Biz bugun kursga Muslimda To'qay maktabidan keldik. Biz бүтнәй birni bilib keldik, yotlab keldik. Bu o'tgan kishilarga da motor ettirib выступление ясасыннар, аларны тоже бүләкләр күрсеннәр. Без бу конкурста ташрандан килдек. Безнең команда ишеме высший класс. Юлларда имин йөрүз. Biz инде укучыларга инде юл йөрү кагыйдәләрен кичкенә яшьтән өйрәтергә тиешбез. Һәм инде алар кичкенәдән юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнеп үссәләр, юлларда хәвеф-хәтерләр әзрәк булыр дип ышанып калабыз. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урын Яңа Усы мәктәбенең юл хәрәкәте яшь инспекторлары отрядына бирелде. Икенче урында гимназия, өченчедә Татбүләр мәктәбе командасы. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Кичә Мөслимдә сәламәтлекләре шикле балалар учрежденияләре арасында ярышлар узды. Ярышлар Россия социаль олимпиадасы кысаларында оештырылды. Анда 7 команда катнашты. Сәламәтлекләре шикләнгән балалар учрежденияләре укучылар арасында спорт ярышлары 15-нче тапкыр үткәрелә. Мөслим районы бәйгене 4-нче тапкыр кабул итте. Мини-футбол ярышларыннан соң әле кул көрәше һәм теннис ярышлары үтә. Булар инде безнең Менделеевск һәм Тукай районында үтәчәк дип торабыз. Ярышларга 3 спорт төре: арым спорт, мини-футбол һәм өстәл теннисы кертелгән. Мөслимдә мини-футбол буенча ярышлар узды. Анда Кукмара, Әгәрҗе, Менделеевский, Минзәлә, Актаныш һәм Мөслим районнары командалары катнашты. Мы сегодня приехали в Муслимово за победой. Мы ездим сюда уже довольно часто. Мне нравится футбол. Я сама участвовала в нескольких соревнований наподобие этого. Для меня эти соревнования прошли удачно. Мне нравится ходить на такие соревнования. Такие соревнования сплачивают команд. Тут можно найти много друзей. Я болею, конечно, за свою команду. Мы пришли тоже сюда с подружками, с друзьями, болеем тоже за нашу команду. Мен Кукмарада яшим. Мен бу ярышка беренче тапкыр килдим. Мен бик каты футбол уйнарга яратам. Бүген исә пешеңәргәмсез? Бүген без җыенәргә килдек. Киренке бәйгедә беренче урынны сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Минзәлә интернат мәктәбе алды. Мөслим районының Түбән Табын интернат мәктәбе 2нче урынга чыкты. Актаныш районының Токталашык мәктәбе интернаты 3нче урында калды. Җиңүче командалар грамоталар, медальләр һәм кубок белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Uyuşma предприятиялар һәм авыл җирлекләре арасында 30-нчы кышкы спартакиада уеннары тәмамланды. 7 март көнне спартакиаданың суперфиналы узды. Бу көнне Мөслим урта мәктәбе, лицей һәм гимназия спортчыларын берләштергән мәктәпләр командасы, Мәтрәй һәм Яңа авыл җирлекләре, район эчке эшләр бүлеге командалары көч сынашты. 4 командада көчле тупланып килгәннәр, молодцы. Организованность буеннан нык көчле уровеньдә булган инде. Мәтрәй авыл җирлегендә команданың җанатарлар төркеме бар. Алар ярышлар башланганчы спортзалда уңайлы урын алалар һәм ярышлар тәмамланганчы бер каяда китмиләр. Бу инде безнең команда өчен бик көтеп алынган көн, бу безгә бәйрәм. Безнең монда 4 команда катнаша, 7 уен түре, иң көчлеләре шушында үз командасы өчен сыналалар. Һәм без һәрвакыт әлбәттә җиңүне көтәбез, җиңүне яулашакбыз, Алла бирсә. Бик матур чыгыш ясыйлар, җаннатарларда күп җыелган, аларда бөтен җаннар белән җиңүгә һәрбер кеше инде җиңүгә омтыла. Җиңү безнең якта булса ярар иде инде, килгәндә үк настраиваться итеп уже төшәбез. 30-нчы кышкы спартакиада уеннарында барлыгы 18 авыл җирлеге һәм 30 оешма предприятие командасы көч сынашты. Бүген чынлап та иң көчле командалар монда биредә җыелганнар, барысы да көчле, ныклы уенчылар, патриотлар, һәрберсе үз авыллары, үз оешмалары өчен нык көрәшәләр. Мин үземнең уенчыларыма көч телим, уңышлар телим. Суперфинал уеннары кичкә кадәр дәвам итте. Киренке ярышлардан соң ниһаять җиңүчеләр дә билгеле булды. Мәктәпләр командасы спартакиаданың абсолют җиңүчесе булып танылды. Мәтрәй һәм Яңа авыл җирлекләре 2-нче һәм 3-нче урыннарны бүлеште. Район эчке эшләр бүлеге спортчылары 4-нче урынны алды. Җиңүчеләргә кубок, медальләр һәм мактау грамоталары тапшырылды. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, очрашканга кадәр. Он 15 мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. Я хочу быть с тобой. Жизнь станет честной и справедливой. Я не хочу совершать насилие. Мы совершаем праведные вещи. Ты можешь стать одной из нас. Нет. Күктән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Бейем әле җып-җимайга кулым сузып, тотармында аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда әфәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат бейем җып-җимайга карап. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования.